уйларыгыз канатлы, язмаларыгыз йөгерек, дусларыгыз күп булсын дигән теләктә мин Зөлфия Шамсуарова Түгәрәк бәхет тапшыруында сезне ихлас сәламлим. Дус иптәш, аркадаш, кардәш карындаш кебек йөрәккә якын кешеләрдән ягымлы сүзләр ишетү, якыннарыбызның ихтирамын тою, алыштыргысыз кадерле бүләк. Бер тамчы су җитә кайчак гөлләргә, бер җылы сүз җитә кайчак кеше күңеленә. Сез якыннарыгызны, туганнарыгызны гомер бәйрәмнәре, шатлыклы вакыйгалары белән котлау йөзеннән МАЙДАН телеканалына мөрәҗәгать иткәнсез. Һәм без Түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме белән кадерле кешеләрегезне чын күңелдән сөендерәчәкбез. Түгәрәк бәхет тапшыруын яратып караучы тамашачылар игътибарына хатлар уку өлешен башлап җибәрәбез. 1 июль көнне кадерле түткәйбез Флюра апабызның гомер бәйрәме. Сине ихластан бәйрәмең белән тәбриклибез һәм изге теләкләребезне җиткерәбез. Синең тырышлыгың, сабырлыгың, юмартлыгың, кешелеклелегең, туганчыллыгың алдында баш иябез. Син барлык туганнарга да ярдәмчел, олы йөрәкле юаныч була беләсең. Кызларыңа, кияүләреңә, оныкларыңа, оныкчыгыңа син терәк, таяныч, зирәк әни, дәвәни дә. Көчле ихтиярлы, зәвыклы, нәзакәтле пөхтә апабызда син. Аш суга, камыр ашларына бик та оста булганың өчен шаяртып гаиләбездә камыр апа дип тә йөртәбез. Киләчәктә дә сәламәтлек, үз-үзеңә хезмәт күрсәтә алырлык дәрәҗәдәге егәрлек, көч-куәт насыйп булсын. Туганнарыбыз, балаларың янында бик тә кирәкле булып, һаман да шулай яшь, мөлаем, матур, сөйкемле булып яшәүеңне телибез. Син бүген дә туган авылың Актаныш районы иске сәфәрне, туганнарыңны, якыннарыңны, авылдашларыңны барлап, авылыңның басу кырларын сагынып, юксынып яшисең. Сиңа заманында урак та урырга, чүмәлә дә салырга туры килгәндер. Шул чырның кайтавазы булып, энең Азат Нургалиев башкаруында уракчы кыз бездән сиңа сәлам булып яңгырасын. Без сине бик яратабыз. Камил ихтирам һәм хөрмәт белән энең Азат, Кадрия, Алмаз, Алсу, Йосыф, Муса, Юныс, Салих, Нургалиевлар диелгән әлеге хатта. Күңелләргә үтеп керердәй уракчы кыз җырын бергәләп МАЙДАН телеканалында тыңларга тәкъдим итәбез. Nurlarından nur aldığında salkın şişmelerden su aldın. Koyaş nurlarından nur aldığında salkın şişmelerden su aldım. Basma üstüne basıp su Talirten kellerin şığlağında Kemis
ismine jırlar jırladan. İçimden şulay yaş yigitler, gül sibeler senin aldığına. Yüzlerine şu senin tankı yaşı, Urağında tulğan ayrına. Yüzlerine şu senin tankı yaşı, Urağında Дисек тә хат кеше күңелен жылыта, яктырта, араларны тагын да якынайта. Шираттагы хатыбыз да Флюра Садык кызына атап язылган. Ул шушы мизгелдә һич шиксез сөенү хисләрен кичерәдер. Әлеге хатны инде сезгә балаларыгыз юллап җибәргән. Актаныш районында гомер итүче, барыбыз өчен дә бик кадерле булган сөекле әниебез Гайнанова Флюра Садык кызын туган көне белән котлап язабыз. Нәкъ менә шушы җыр аша әниебезгә үзебезнең шиксез яратуыбызны, олы рәхмәтебезне, хөрмәтебезне тапшырасыбыз килә. Бүтән булган якты хисләребез бары тик синең өчен генә, иң сөекле кешебез, әни. Biz синең алда шиксез бурычлыбыз. Безгә булган җылы хисләрең өчен мең рәхмәтлебез. Син бу җирдә иң мәрхәмәтле, иң шәфкатьле әни. Үзеңне аямыйча, кешеләргә кылган яхшылыкларыңа, тугрылыгыңа шиксез сокланабыз. Алдагы көннәрең бары тик шатлыкта, тынычлыкта гына үтсә иде. Ходай сиңа озын, бәхетле гомер насип итсә иде. Сау сәламәт бул, без сине бик яратабыз, сөеклебез. Безнең изге теләкләребезне барлык балаларың исеменнән кабул итеп ал. Яраткан кызларың Ләлә белән Гөлнара, кияүләрең Фидаил, Эдуард, оныкларың Наташа, Илина, Дания һәм оныкчыгың Данил диелгән әлеге хатта. Мәйдан телеканалы да ихластан туган көнегез белән котлый һәм әлбәттә бер генә бәйрәм дә җырсыз узмый. Шираттагы җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Sinem kullar mine siye siye Bişeklerge salan kullar ol Soңғы dilimlerin mivaviret Uze kırı kalgan kullar ol Soңғы dilimlerin mivavirgen Erkey senin yollar kılar Sinem kullar kirlerimne yağlar Tupaslanıp etken kullar ol Utta pişip solukları düşüp Siyellenip etken
öpken kullar ol. Utta pişip solgun orada üşüp Siyerlenip öpken kullar ol. Yaşlı kızlar kulağına Kalmıştırma beni keyif kulağına Şul kullar bilir doğan bir kod Yirkeleşen keyif kulağına Şul kullar bilir doğan bir kod Yirkeleşen keyif kulağına Sinem kullar mine siya siya Bişiklerge soğan kullar Sungu dilimlerin yavire Uze kuru kolgan kullar Sungu dilimlerin yavire Erkeğsinin yolar kullar Şul kullar bilir doğru bir kod Yirkeleşen keyif Мәхәббәтнең иң олысы ана мәхәббәтедер. Аның иң зур куанышы баласы. Әгәр фәрештәне тотып карыйсыгыз килсә, әниләрегезне генә кочаклагыз дигәннәр бит. Хәзер укылачак хатыбызда да сөекле әниләрен юбилее белән тәбрикләп язганнар. 2 июль көнне Нижнекамск районының Урта Чаллы авылында туган, хәзерге вакытта Зәй шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Муртазина Наҗия Габделхак кызының туган көне, 70 яшьлек юбилее. Хөрмәтле әниебез, сиңа кырыштай тазалык, тән сихәтлеге, саулык, яхшы кәеф телибез. Шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуын телибез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер сиңа. Балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың, барлык туганнарың диелгән әлеге хатта. Чираттагы җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Салават Миниханов һәм Гүзәлем башкаруында юбилеең белән әнием. Uzan күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә, теләкләрен
моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән
күңелнең иң нечкә кылларын тибрәткән. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр оркестрының артисткасы. ТНВ телеканалының җырлый гали тапшыруының алыштыргысы скрипкачысы, халыкара конкурслар лауреаты Динә Закирова бүген бездә кунакта. Динә, сине ихлас сәламлибез. Исәнмесез, хәерле тәүлек вакытлары, кадерле дуслар. Туган көн ул синең өчен нинди көн? Һәм бәлки берәр истә калган бүләк турында да сөйләп үтерсең. Дөресен генә әйткәндә, мин туган көнемне яшерәм. Минем туган көнне белүчеләр бик аз. Туган көнне котлаучылар минем иң якыннарым, инде менә истә тотып котлаучылар миңа шулай кадерле. Туган көнне минем бер традициям бар. Иртән иртүк тору белән мин әти-әниемә шалтыратам. Чөнки минем туган көн аларның иң кадерле бәйрәмнәре дип беләм. Үземнең иң кадерле бәйрәмем кызымның туган көне. Бүләккә килгәндә инде иң көтеп алынган бүләк, әлбәттә ки, минем кечкенә кызымның үз кулы белән ясаган кул эше, рәсем, менә ул иң истәлекле, иң кадерле бүләк шул. Артист кеше нинди генә бәйрәм булмасын, һәр чак сәхнәдә, һәр чак эштә. Бу синең өчен кыен бирелмиме? Мин үз эшемне бик яратам, мин һөнәрле, шуның белән бәхетле. Әлбәттә, бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә күп катнашырга туры килә. Туган көн бик әһәмиятле бәйрәм, күп кеше үз туган көннәрен бик зурлап үткәрә. Әлбәттә ки, зур юбилейлар, туган көннәр бик кадерле була, бик матур үтә чаралар, һәм инде шушы чараларда безне чакыралар. Скрипка баян, скрипканы бик яратучылар бар. Мин үзем бик теләп барам, уйныйм, эшлим, һәм инде үземә ниндидер рәхәтлек алып кайтып китәм. 30 яшьендә, 25 яшьендә зурлап үткәрүчеләре бар. Инде 90 яшьлек юбилейларда да катнашканым бар, дөресен генә әйткәндә, субханалла. Шундый юбилейлар булып торсын. Һәм скрипка булмаса, тагын нинди уен коралы, Динә? Дөресен генә әйткәндә, мин күп уен кораллары белән таныш. Үзем филармониядә, Айдар Файзрахманов ансамблендә эшләгән вакытта аларның күбесе белән танышырга туры килде. Әле менә ел ярым эчендә генә мин кылкубыз дигән уен коралын үзләштердем, инде зур сәхнәләрдә чыгышта ясадым. Кылкубыз, баян, фортепиано, курай, ирем кубызы, миңа гитара, күп төрле уен кораллар, бөтенесе дә якын. Инде скрипка минем дәвамчым, минем дустым, гомер дустым. Камиллекнең чиге юк диләр бит. Менә тиздән кызыгыз Зәлиянең дә туган көне. Ул уен кораллары белән кызыксынмыймы? Яисә анда скрипка бүләк итегез шәле дип әйткәне юкмы? Без икебез дә җәй кызлар Зәлия белән, әйшеннән дә аңа менә июльдә 6 яшь тулала бирсә, скрипканы мин инде аңа әллә кашын бүләк иттем, дөресен генә әйткәндә. Субханалла. Уңышларың, шатлыкларың дәвамлы булсын, Динә. Без синең белән күрешүебезгә бик шат, синең белән аралашу һәр чак бик рәхәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлеге тапшыруга килүем белән мин бик бәхетле, һәм инде телевизор экраннары аша кадерле тамашачыларыма сәлам җиткерә алуым белән. Шуннан да мин бик куанам. Исән-сау булыгыз, тапшыруыгыз дәвамлы булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышларың, шатлыкларың дәвамлы булсын, Динә. Шулай булсын. Рәхмәт. Гади генә бер сүз, әни, күпме аклык, сафлык анда. Әни диюгә җылылык һәм ышаныч туа җанда. Киләсе хат шулай ук иң кадерле кеше әни хөрмәтенә атап язылган. Бүген безнең өчен зур бәйрәм, безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебез Нурлат районы Кылбай Мурасы авылында туган, хәзерге вакытында Казан шәһәрендә яшәүче Юзеева Дания Зәгырдин кызына 7 июльдә 80 яшь тула. Әтиебез белән 50 ел бергә яшәдегез, 2 бала үстердегез, югары белем бирдегез. Әниебез бик ачык күңелле, бөтен туганнарга булышып балаларын укытып чыкты. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшә. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен мең рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Кызың Рушания, улың Дамир, оныкларың Әдилә, Тимирхан, Гөлшат, Рамилә, оныкчыгың Аселия, киявең Хаким, киленнәрең Гүзәл, Диана һәм барлык туганнарың. Сөекле юбилярыбыз Дания Пазагрдин кызын чын күңелдән без дә тәбриклибез. Мәйдан телеканалында берсеннән берсе матур җырлар яңгырый.
Басқарыя алған қолына Шәшләренә жылы қарлар болып Талмамыға яуа тыңғына Шәшләренә жылы қарлар болып Талмамыға яуа тыңғына Хатırlayman kay köpü yıllar Şuşı suqmaqlardan uzlanıp Yırlap düştüm iken sağınıp ol Şişmeden su algan kış yağın İzlep düştüm iken sarınıp ol Şişmeden su algan kış yağın Şul şaklarga alıp gider sıman Atlar oynap şabar üzenden Tuğan jirler enkey bilen birge Bir özgergen indi özgergen Suyandan enkey qaytıp kiler Qashqariya algan quluna İzlerine jığıp qarlar bulur Talmağı yawa tınğına İzlerine jığıp qarlar bulur Talmamı yawa Тагын бер мәхәббәтле хатыбызны укып китәбез. Лайыш районы Татар Янтыгы авылында яшәүче кадерле, хөрмәтле әтиебез Насыров Әнвәр белән әниебез Насырова Әминә тормыш корып яши башлауларына бүген 55 ел. Алар шушы авылда туып үсеп, тормыш юлларын башлап җибәрделәр. Әтиебез гомер буе алдынгы механизатор, комбайнчы булып, әниебез күп еллар почтальон булып эшләп, лаеклы ялга чыктылар. Тормыш юлларында нинди генә авырлыклар булса да, алар бер дә баш имәделәр, сиздермәделәр, сабыр булып алга бардылар һәм 5 баласына да үзләренчә авырлыкларга баш имичә сабыр булырга өйрәттеләр. 2 ул, 3 кыз үстереп, дөрес тәрбия биреп безне олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзерге көндә аларның 10 оныклары, 5 оныкчыклары бар. Безнең иң кадерле әти-әниебез сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме картлыктагы күңел тынычлыгы, тигезлек, кырыштайнык сәламәтлек, тормышыбызга ям өстәп, авырмыйча озын гомер итүегезне телибез. Барысы өчен дә мең рәхмәт әйтеп баш иябез сезгә, кадерле әти-әниебез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-янкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Тәрәзәләрдә утлар балкып яна, әти каршы ала урамда. Йөгергәләп әни табын кыра, тәмле ашлар пешкән казанда. Озак еллар шулай тәрәзәләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни туган йортыбызда.
Иң изге теләкләр белән балалары Зөфәр, Фәүзия, Гомәр, Фәния, Фәнзия һәм килен кияүләре 10 ыныгы, 5 ынык чыгы диелгән әлеге матур хатта. Сәламәтлек, киң күңеллелек белән тигез тормышта яшәргә насыйп итсен сезгә. Чираттагы җыр бүген сезнең хөрмәткә. Тормыш киені тәләрендә әти-әнни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, баламы дейіп яңганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Құшлардай сайрашып үстік, өмір киені тәгізді. Шайпалмады бар шилеклер, бір үк юлдан бір адымнан атлауға икегізді. Мөлдерәмә шилекләре, әлі бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегездә битсез әле күздегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Түгелмәстен бар шилекләр, түгелген тулып булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек өебез җылып булмас. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Бирсен Ходай жәлләми, бирсен Ходай жәлләми. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Мәйдан телеканалы бу атнада туган көннәре булган һәр кешене ихлас тәбрикли. Һәр кайсыгыз якын, кадерле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, иегездән чыкмыйча гына якыннарыгызны үзенчәлекле, истә калырда итеп котларга, сөендерергә ашыгыгыз. Моның өчен Мәйдан.тв сайты аша Түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Ә инде сорауларыгыз туса 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Без сезнең сорауларыгызга һич шиксез җавап бирәчәкбез. Һәр йортка, һәр гаиләгә бәрәкәт, рухи ныклык, яктылык телим. Мин Зөлфия Шамсуарова, киләсе атнага кадәр сезнең белән сау булашам.